Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле Илеш телевидениесен яратып караучы тамашачыларыбыз! Сезнең хатлардан төзелгән, тик ихлас теләкләрдән торган, чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы зәңгәр экраннарда. Тәүге котлау хатыбыз матур гомер бәйрәмен билгеләүче Маһира Камил кызы Хафизовага юл ала. Ана яши җирдә бала өчен, Гомер буе булып терәге. Аккан суга, янган утка керә, Бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул Гомер биргән сөю җимешен. Җаны белән тоеп яши ана, Баласының йөрәк тибешен. Дигән шигъри юллар тап килә безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган әниебез, тормыш иптәшем, картыебыз Маһира Камил кызы Хафизовага. Кадерлебез, күз нурыбыз, Йонны авылында туып, бүгенге көндә Түбән Яркәй авылында матур, игелекле гомер кичерә. Әниебез, күз нурыбыз, туган көнең белән сине, дип дәшәләр сезгә балаларыгыз. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты, илаһи, зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, намусның пакълыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әниебез. Син булмасаң, без ясыз кош, моңсыз җыр, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Безнең күз нурыбыз, ямьле табигатьле Йонны авылында 1961 елның уникенче апрелендә Ялаловлар гаиләсендә якты дөньяга аваз сала. Яшьлегендә Түбән Яркәй авылының иң асыл, иң уңган егете, әтиебез Рәсил Хәниф улы Хафизов белән танышып, кавышып, дүрт балага гомер бирәләр. Бүген ике оныклары өчен җан атып яшиләр. Сөекле әниебез, күз нурыбыз, сиңа зур рәхмәтлебез. Алтын кулларың, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең өчен. Безне әти белән яхшы итеп тәрбияләп үстергәнегез, бәхетле балачак бүләк иткәнегез, тәмле-тәмле аш-сулар белән каршы алып, озатып калганыгыз. Бүген дә ярдәмегездән, акыллы киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен сезгә мең-мең рәхмәтлебез. Истәлекле бәйрәм көнеңдә сиңа кояш гомерен, имән тазалыгын, һава сафлыгын, бәхет диңгезен юрыйбыз. Туган нигезебездә кот тотып, кадерле әтиебез белән тиң-тигез парлар булып, сөенеч-бәхеттә озын гомер кичерүегезне телибез. Йортыбызда бәхет кошлары сайрасын, күңелең көр, кәефең гел күтәренке булсын. Син гомереңне безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Син, әниебез, безгә үрнәк булып, гомер юлларыннан атлыйсың. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә сиңа бүләк итәсе, дөньядагы иң матур сүзләрнең иң җылысын сиңа әйтәсе. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Син, дөньядагы иң изге, иң газиз кешебез. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз, дигән җылы сүзләр белән тәмамлыйлар хат юлларын сезне иң якын кешеләрегез. Тормыш иптәшегез Рәсил, балаларыгыз Марсель, Эльмира, Айнур, Альбина, оныкларыгыз Таңсылу, Тимур, кода-кодагыегыз Резеда, Рәзин һәм барлык туганнарыгыз. Хөрмәтле юбилярыбыз Маһира Камил кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын! Язның якты кояшына сөенеп, җәйнең моңлы сандугач тавышларына хәйран калып, көзнең мул бакчасының җимешләрен татып, кышның сафлыгын, аклыгын күреп, исән-имин, якты дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, яшәргә язсын сезгә. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләк тик сезнең өчен яңгырый. Рәхим итеп кабул итегез. Кайттык әни, бик сагынып синең яныңа, рәхмәтләренең чиге булмас төсле, баш иябез синең каршыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, чиксез изге сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, чиксез изгелекләр, сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа. Гомер Аккош юлы кебек ак булды, язмыш ачысын күпме татысаң да, изге булды, ул пакь булды, изге булды, ул пакь булды. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, чиксез изгелекләр, сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа. Ак күңелең, ак яулыгың төсле, туган йортка һаман нурсызсың. Намазлыгың әнкәй җәннәтләргә изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, чиксез изгелекләр, сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, чиксез изгелекләр, сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа. Чиксез изгелекләр, сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа.